Яңа көн, яңа атна, яңа вакыйгалар дип башлап җибәрәбез эфирне. Сәлам, дуслар. Сезнең зәгәр экраннарда иң кызыл, иң шәп, иң текә яшьләрский тапшыру. Ул да булса, яшьләр тукталышы. Бер атна вакыт сизелмичә үтеп китте һәм без янәдән яңа кызыклы свежий видеозмалар белән сезне шатландырырга инде әзер. Алдағы ярты сәгать дәвамында сезнең белән мин Айрат һәм Илзия булачакбыз. Башлыйбыз. Димәк, Илзия, свежий видеозмалар дисең инде, әйме? Кайсынан башлыйбыз? Менә беләсең, Майрат, минем өчен гомумән яз ул ниндидер шундый җылылык, кызулык, яшәү дәртен өстәүче ел фасылы. Килешәсеңме? Килешәм. Менә шәхсән минем өчен яз ул иҗат итәр өчен бик шәп ел фасылы. Чөнки яңа идеяләр, башка төрле яңа фикерләр килә башлый. Әйе, менә иҗат дигәннән студентлар өчен дә яз шундый иң көтеп алган мизгелләрнең берсе, чөнки нәкъ яз көне студентлар язы, ягъни студенческая весна дип аталган фестиваль стартала. Тапшыруыбызны нәкъ шушы фестивальдән, нәкъ шушы видеозманы башларга тәкъдим итәм. Яхшы, карыйбыз. Җиһанда яз исә, яшьләр бүген мәш килеп студентлар язына әзерләнә. Филология һәм мәдәният ара багланышлар институты студентлары бүген сәхнәне гөрләтергә әзер. Әйдәгез әле без дә сезнең белән аларның әзерлекләрен бергәләп тикшереп алыйк. Әйе, просто авыздан чабыз инде. Ошагач дөньялар яктырып китә. Кызлар уйныйлар да, җырлыйлар да, бийләр дә. Бу кичкенә генә сер. Гафу ит, Исмәгыйль. Ел сайын үткәрелә торган студентлар язы фестивале 10 көн дәвамында узачак. Яшьләр өчен иң дулкынландыргыч һәм мәңге истә калачак мизгелләр студент вакытта әлеге фестивальгә әзерләнеп узадыр. Чөнки барлык студентлар берләшеп, үз институтларының иң яхшысы икәнен исбатларга тырыша. Студентларыбыз бик актив катнашалар. Безнең менә югары мәктәптә үзебезнең бию коллективы бар, үзебезнең театрыбыз бар, җыр коллективларыбыз бар, хорыбыз бар, ансамбльләр бар. Алар менә ничә айтналар инде шушаңа әзерләнәләр һәм бүген менә монда чыгыш ясаячаклар. Әле кызлар, сез бүген шундый матурлар, сез бүген нинди җыр башкарачаксыз икән? Без бүген Татар халык җырларына фантазия дип аталган әсәрне итәбез. Менә сезнең тулымнарыгыз бар үзегезнекеме? Тулымнар үзебезнеке түгел, ләкин без шушылай иттереп, озын иттереп үстерергә ният итәбез. Сезнең хыял инде, әйме? Сез инде сәхнәгә бәйрәм белән күптән чыгасызмы? 2 ел. Икенче елы китте бу ел. Инде кызыклы мизгелләр була икән, репетиция вакытында мәсәлән. Инде җыгылганыбыз юк пока. Әйе. Андый берләр юк. Юк инде синең почти җыгылганың бар бит. Чыкканда. Әйе, бер тапкыр сәхнәгә чыкканда буны югы почти, әйе. Почти ничек калды. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Сүзләрен тубылды бер тапкыр. Без бергә җырлаганда. Әйе, просто авыздан чабыз инде. Бу кичкенә генә сер. Әйе. Дуслар, без хәзер сәхнә артына килдек. Хәзер сезнең белән бергә сәхнәдә чыгыш ясыйсы артистларның кәефләрен беләчәкбез. Киттек әйдә. Сәхнә арты иң кызыклы мизгелләрне үзенә туплый. Монда эмоцияләр кайнап тора. Берәүләр костюм үтүкли, икенчеләр бизәнә, чәч үрә, өченчеләр номерларын кабатлый. Һәр кем мәш килеп үзенең сәхнәгә чыгу вакытын көтә. Менә син хәмдә бик каты итеп әзерләнәсең инде, мисән әз генә кумаушаулымдыр, но ярар бер ике сорау бирмичә китә алмыйм инде синең яннан. Сәхнәгә чыга алган нәрсә эшләргә кирәк? Иң беренчедән без әлбәттә сәхнәгә чыгабыз икән. Без иң беренче чиратта халыкка музыка, яхшы кәеф, яхшы эмоциялар чыгарга тиеш. Шуңа күрә иң беренче чиратта әлбәттә без үзебезнең тавышны җылытабыз. Бисәнү артта торсын, иң беренче тавышны җылытып, бик матур итеп без халыкка музыканы җиткерергә тиеш. Аннан соңына инде калганы бизәнү, тышкы кыяфәт дигәндә. Монда кызлар мәш килеп, кием үтүклиләр. Кызлар, ничек сезнең кәефләрегез сәхнәгә чыгар алдыннан инде дулкынланасызмы, ни хисләр кичерәсез? Кәефләр бик яхшы, ниһаять әлеге көн килеп җитте. Ниһаять бу көнгә без килеп җиттек. Узак әзерләндегезме сез менә шушы концерт номерын? Озак әзерләндек дип әлбәттә мәшгуль
хайран вакыт кирәк булды. Баштан инде репертуарны сайлау, аннан соң әлеге репертуарга аранжировканы ясау, инструментлар составын билгеләү һәм инде әлбәттә кем ничек җырлый. Репетициялар безнең һәр көнне үтте. Башта біз өйрәндек вокал линиясын, аннары инструментлар белән, аннары бергәләп, аннары движениялар куйдык бергә-бергә, аннары фонограмма белән, аннары тик-тик костюмнар, шуның өчен көне-төне бәйрәм белән бергә кызлар уйныйлар да, җырлыйлар да, бийләр дә. Менә Күзләре балкый һәм алар инде сәхнәгә чыгып гөрләтергә әзерләр. Нәрсә куясыз бүген, нәрсә күрсәтәсез безгә? без бүген сүнгән йолдызлардан үзек күрсәтәбез. Сез сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынланасызмы икән? Ничәнче тапкыр сәхнәгә чыгасыз инде? Бу минем 3-нче студиясым, шуңа күрә минем инде бернинди курку, каушавым юк. Чыгып, Илфак Ишатович әйтмешли, рәхәтләндереп кыздырыгыз, үзегез ничек беләсез, шулай кыздырып, тилереп, рәхәтләндереп уйнагыз. Тилереп уйныйбыз бүген. Ох, рәхәтләндереп. Ә менә бүген сәхнәгә чыгар алдыннан сез дулкынланасызмы? Юк, мин дулкынламыйм, чөнки инде күп кенә шундый студентлар арасында катнашкан бар. Һәм әлеге чараларга тиешле дәрәҗәдә әзерләнгәндә дулкынлык хисе югала һәм үзеңнең коллектив өчен, институт өчен янып эшләгәндә рәхәтлек китерә әлеге эш. Дуслар, биючеләр гримеркасында инде гомумән барысы да гөрли, һәм алар сәхнәгә чыгарга инде ашкынып торалар. Ничек сезнең кәефләрегез, сәхнәгә чыгарга әзермесез? Әйе, әлбәттә, без бу көнне инде күптәннән көттек һәм без хәзер әзердер дип уйлыйм. Ничек кәефләрегез сезнең? Яхшы. Менә алардан шундый энергия бөркелеп тора. Репетициялар вакытында нинди кызыкланыклар булды икән? Безнең һәр репетиция бер кызык момент. Менә шундый җавап, яхшы. Иң авыр, иң өйрәнеп бетә алмаган элемент. Ул авыр элементны нәшә концертка килеп карарга кирәк, чөнки аны монда гына күрсәтү мөмкин түгел. Ул шундый грандиоз. Аны сәхнәдән генә карап була. Алайса барысын да сәхнәдән күрербез. Студентлар язы дип карап тормыйбыз. Ифтар по расписанию әймә ашыйбыз. Менә җыелып утырдык. Ничек сезнең кәефләр хәзер ашагач яхшырдымы, тагын да яхшырактыр инде? Ашагач дөньялар яктырып китә. Яшисезләр килә. Бик әйбәт, искиткеч хис. Без монда утырабыз, аралашабыз, ашыйбыз, бик әйбәт. Ашагач була инде. Аллага шөкер. Ашык кызлар. Модель булып йөри бирсен җыйны кырыклы такта. Илзия, менә шушы видеозманы караганнан соң үземнең дә студент елларына кайтасы килеп китте. Арат, әйтә минем өчен диплом өчен яз әле. Кира алай бик кайтасын килсә. Рәхмәт, Илзия. Кирәкмәс, үзең язырсың, яме? Кара әле, менә без яз дибез, әйме? Ләкин без быелны март аена изге Рамазан ае туры килгән, онытып җибәргәнбез икән шул. Әйе, нәкъ шулай һәм гадәттә безнең күп төрле шундый үзенчәлекле ифтарлар уза, мәсәлән, республика белән фэшн ифтар. Һәм менә миңа иң ошаганы ул фэшн ифтар, чөнки биредә мөселман кызлар өчен күп кенә төрле образлар, төрле кием вариантларын күрсәтәләр. Озын сүзнең кыскасы, Илзия, хәзер барысын да карап үтәчәкбез. Быел фэшн ифтар нинди яңалыклар алып килә икән? Оештыручыларның үзләреннән сорыйк. Карыйбыз. Сәлам. Изге Рамазан ае аяк басу белән кызлар шундук быел ничек тә фэшн ифтарга эләгәсе иде дигән фикер белән яши башлыйлар. Гомумән нинди чарасың ул? Матурлык, мода һәм замана белән бергә алга атлау турында шушы ифтарның оештыручысы Җәннәт Минхаҗева белән якыннанрак аралашып сөйләшеп алырбыз. Җәннәт Минхаҗева тумышы белән Казан шәһәреннән, Казан федераль университетының юридик факультетын тәмамлаган.
Жәннәт Fashion Iftar проектының авторы һәм оештыручысы. Хәзерге вакытта үз блогын алып бара. У меня мама всегда очень стильно одевалась, ярко. А потом, вот лет в 15, я покрылась, и у меня такой острый вопрос встал, а в чем выходить? Потому что я подросток, я волнуюсь, я начала искать тогда в интернете разные образы дизайнеров. Индустрия у нас в Татарстане, в России, в принципе, не была развита, и не было каких-то интересных магазинов. Мне, как молодой девушке, хотелось чего-то интересного. Я обзавелась блогом. Затем меня начали приглашать как спикера, я начала развиваться как медийная личность. И, собственно, в рамках этого у меня было много коллабораций. И как бы одно к другому я начала понимать, что мне в этом комфортно. Это вот то, что, наверное, я бы хотела, без уже разных затестов, вариантов там, других мероприятий. И, собственно, с этого момента я уже начала заниматься организацией фэшн-проектов. И затем как раз-таки я начала формировать свое понимание, что такое для меня мода. У меня нет такого, что я гонюсь за модой, да, или считаю, что все должны гнаться. Для меня это, наверное, больше про стержень, про стиль. То есть каждая женщина очень хорошо, на самом деле, когда с собой соединяется, начинает чувствовать, что ей нравится, что ей идет. И вот как раз-таки, когда визуал, то есть образ совпадает со внутренним мышлением, вот женщина, она на самом деле становится неотразимой, то есть она становится уверенной, она себя преподносит по-другому. И я более чем уверена, что это очень сильно влияет вот как раз-таки на взаимодействие с окружающим миром. Сіз көп еллар дәвамында Fashion Iftar уздырасыз, аның төп идеясы һәм мақсаты нәрседә? Ну, на самом деле, Fashion Iftar, вот сейчас уже, да, в том виде, в котором он есть, он про то, чтобы объединять женщин, именно поддерживающих, открытых, тех, кто собирается покрыться или уже покрылся и не может найти как раз-таки свой стиль, соединить их с теми дизайнерами, которые есть по России и не только, сейчас и международные гости к нам заглядывают. Вот, собственно, чтобы они о них узнали. Также основной идеей, наверное, является донести какую-то социальную тематику. В этом году это уже восточное искусство. И проект зарождался как женский ифтар в шатрах Туган-аула. А я также параллельно планировала организовать просто показ, то есть как мероприятие. Мне его отменили. И вдруг в этот момент понимаю, у нас же ифтар через несколько месяцев. Почему бы не соединить показ и ифтар без экспериментов с лекториями, аукционами, разными форматами, просто назвать его Fashion Iftar. И вот с того момента, как раз-таки первый был в Палладиуме, эта история развивается. Я отношусь к проекту, наверное, как к своему такому детищу. Я его очень хорошо чувствую, и поэтому каждый год мы попадаем прямо в тренды бессознательно на уровне вот как раз-таки какого-то внутреннего чувствования, потому что вот даже тему восточного искусства мы выбрали. Выяснилось, что наша республика становится культурной столицей предстоящего года. Также и с оранжевым цветом. Почему дресс-код оранжевый? Он связан с пустыней, с Востоком в моем ассоциативном ряду. Ифтарда кемнәр катнаша ала һәм анда ничек эләгергә мөмкин? На самом деле у нас очень много участников, то есть это модели, это те, кто по кухне, да, взаимодействует. Ну и, понятное дело, наша составляющая программы – это дизайнеры, их команды, это партнеры и это участники маркета. И, собственно, у нас вот как раз-таки гости. Гости попадают к нам по ссылкам, которые мы публикуем уже 9 лет в одних и тех же местах, но этот вопрос все равно каждый год задается в телеграм-канале официальном Modest Covered и, собственно, ну и, понятное дело, у себя в личных страницах я также делюсь этой информацией. Быел катнашучыларны нинди программа һәм нинди сюрпризлар көтә? В этом году, в силу того, что это восточное искусство, мы пригласили театр МОН. Он будет частью программы на сцене. Также мы пригласили одну галерею. Переговоры пока ведутся, поэтому назвать не могу, но они будут украшать нашу зону, входную welcoming-зону, да, куда гости будут собираться. И, собственно, в этом году мы расширились до бизнес-программы, которая пройдет на следующий день в новом театре Гляскара Камала с 11 до 17:00. Она уже про выступления специалистов, экспертов в области моды. И, собственно, там будет действовать праздничный маркет, где можно будет приобрести подарки на окончание месяца Рамадан. Ураза тотучы кызларга һәм гомумән хатын кызларга нинди теләкләр теләргез? На самом деле, по последним наблюдениям, мне бы очень хотелось, чтобы женщины больше обращали внимание на самоценность. Когда мы начнем ставить себя на первое место, то тогда женщина будет наполненной, женщина будет женственной. Вот я, наверное, этого хотела бы пожелать, чтобы женщины о себе не забывали.
Бик зур рәхмәт сезгә шундый искиткеч теләкләрегез өчен. Без сезгә барыгызга да шушы теләкләрне тормышка ашырырга һәм әлбәттә искиткеч ифтарда булып кайтырга киңәш итәлек. Бик зур рәхмәт. Алып барышлар сүз сезгә. Илзия. Нәрсә карыйсың сен дә? Нинди кызык нәрсә бар? Менә берәр остаханәгә барып кайтасым килә Лойрат. Беләсеңме, менә күңел нинди булса яңалык сорый. Үземне берәр яңа хобби дасына карыйсым килә. Менә шуны карап утырайым. О! Миндә бер шәп вариант бар, яңа хобби сынап карыйсың килсә. Ну, әйдәле. Әйтимме? Авылга кайт. Шунлап әйтәм. Анда көн сайында түгел. Сәгать сайын яңа хобби үзләштерәчәксең. Юк инде Лойрат, алай түгел. Менә беләсеңме? Хәзер төрле сәйләннәрдән ясалган әйберләр модага керде. Мәсәлән, менә кара, менә шушындый сумочкалар, менә шушындый галстуклар, яисә менә шушындый баучкалар да шундый күр. Чикматыр. Кара Илзия. Мондай сумочканы балалар бакчасындагы балалар күтәреп йөри түгелме соң? Юк инде Лойрат. Ул хәзер мода дип әйтәм мин сиңа. Беләсеңме, син нинди генә кием киме, төрле ташлардан, яисә шундый сәйләннәрдән, жемчуглардан ясалган әйберне киеп куйсаң, алар синең образыңны шундук җанландырып җибәрә. Сәл сөйләп тора менә үзең кара. Сәлем кызлар, егетләр. Алдагы минутларда кызларга аеруча игътибарлы булырга киңәш итәм, чөнки бүгенге чыгарылышыбыз зәвык һәм матурлыкка багышланачак. Алдагы сюжетта стиль һәм нәфис итеп киенү турында сөйләшкән булсак, бүген инде хәзер аксессуарларны кайгыртыр вакыт җитте һәм миңа бу эштә Филия ярдәм итәчәк. Сәлем, Филия. Исәнмесез, минем исемем Филия. Сәлем, тәмамлыкат. Сөйләп кит, шөгыльме, нәрсә белән шөгыльләнәсең син? Мин энҗе бөртекләреннән галстуклар, сумкалар үрәм. Бу сумканы алып, яныбызга куйыйк әле. Сөйләп кит, шөгыльме, нәрсәдән тора ул? Бу дөрестән менә шундый вакыт энҗе бөртекләреме ничек җыела ул? Бу сумка энҗе бөртекләреннән һәм безгә бу сумканы эшләр өчен кармак җибе кирәк булачак. Формасын тота. Дөрестән бик нык. Шундый модный элемент, модный тренд дисәк тә була хәзерге бүгенге көндә бу сумкалар бик популяр. Филия, менә бу сумканы җыер өчен күпме вакыт кирәк? Мондый сумканы җыер өчен 3 көн кирәк. Тагын нинди төрләрдә ясыйсың, төрле формалар бәлки барбер кулланасың? Түгәрәк формалар ясап була, прямоугольный, квадратный, төрле формалар. Гомумән хыялның чиге юк. Иң беренче бөтен сумканың полотносын үрәсең. Аннан бер-берсенә китереп, кырларын үрәсең. Һәм син сумкалардан тыш тагын башка әйберләрдә ясыйсың дип беләм. Сумкалардан башка галстуклар ясыйм. Бүгенге көндә галстук ул классик эш элементы стиле генә түгел, шундый аксессуар, аны эшкә дә, бәйрәмгә дә киеп була. Бик популяр аксессуар дип әйтеп була, тренд дисәк тә була. Көнкүреш киеменә аерым күркәмлек бирә. Барыбер дә вакыш, шактый вакыш. Иң катлаулысы нәрсә? Бу иҗат белән шөгыль төрендә. Алай катлаулы бер ни дә юк. Шулай яратып үргәндә схемасын белсәң, кыен түгел. Ялгышып, дөрес түгел якка үреп киткән яисә артыгын куйган вакытлар булгалыймы? Булгалый. Аеруча төнлә эшләп утырсаң инде. Үргәндә җыр куям, яисә фильм куйсам, уйланып китәм дә и күбрәк энҗе бөртекләре киткән вакытлар була. Кире сүтергә кирәк. Әйдәгез, алайса вакытны сузмыйк, тизрәк эшкә тотыныйк. Дөрес әйткәндә минем дә инде кулларым кычыта, менә шушы матурлыкны үз кулларым белән үреп карарга, шуңа әйдәгез әле нәрсә эшлибез без бүген? Аңлаумча галстуклар ясаячакбыз. Без бүген галстук үрәбез, галстук үрер өчен безгә кара энҗе бөртекләре кирәк булачак һәм менә мондый ялтырап торган энҗе бөртекләре кирәк булачак. Кармак җибе 4 мм, 2 кайчы һәм скотч. Алабыз 50 см. Столар инде күзгә генә үрче барсында. Айгылты бу сиңа һәм миңа. Хәзер без бергә параллель рәвештә 2 матур галстук үрәчәкбез. Мин механизмын аңлап алдым бугай моның. Димәк, без шулай башта бер шәрдән кертәбез дә, аннан соң керткән өченчесе аркылы күрше җепне үткәрәбез инде. Әйе. Менә бит.
Җавапның икесе бар. Монда кертәбез берне, бу берсеннән чыгарабыз. Бу якка да берне кертеп. Монда математикаң да яхшы булыр кирәк икән. Икегә икене кушкач 5 дип утырсаң, галстук ясап булмый. Тик дөресен әйткәндә, Филия, бу шын медитатив процесс дип аталган моны. Син шул инҗе бөртекләренә карап, үз юлларыңа чумып. Менә дигәнче безнең шундый матур галстукларыбызның нигезе әзер дә булды. Филия, хәзер нәрсә белән эш тәмамлана? Менә бу элементын хәзер безгә ясап бетерергә кирәк. Менә Филияның алтын куллары ярдәмендә ниһаять безнең галстук әзер. Хәзерсен генә әйткәндә, яман тиз арада эшләп алдык без моны. Шуңа, әгәр дә ысулларын, юлларын итеп алып, күнекмәләрен чарлатса, мен калса һәркем бу эшне башкара аладыр. Филия, әйдәгез әле шушы искиткеч галстук белән матур образларда тудырып алыйк әле сезнең белән. Һәм менә кызлар, егетләр, Филия мисалында без әлеге галстукларны көн күреш образларында һәм гомумән матур шундый салмак образларда да ничек кулланырга мөмкин икәнлеген күрсәттек. Һәм инде күрүегезчә, һәр образ искиткеч, шуңа җиһанда яз, бернидән курыкмагыз һәм инде үзегезнең көндәлек көн күреш кыяфәтләрегезне шушы матур аксессуарлар белән баетыгыз. Илзия, қарады. Менә мин артист буларак театрда эшләгәч, андагы спектакльләрдә уйнагаш, музыкага игътибар итәм. Безнең театрда гомумән спектакльләрнең барысында да диярлек музыка бар. Менә син, тамашачы буларак ничек уйлыйсың? Ул музыка спектакльдә ярдәм итәме? Син музыкага игътибар итәсеңме һәм гомумән сиңа музыка булуы ошыймы? Кызыклы сорау. Дөресен генә әйткәндә, мин комедиялар яратам һәм күбрәк музыкаль комедиялар яратам, чөнки миңа калса, музыка бик зур роль уйный. Ничектер спектакльне шундый җанландырып җибәрә һәм тамашачыга да әлеге спектакльне караганда музыка белән ничектер җайлырак бирелә дип әйтим, җиңелрәк кабул итәргә. Дөресрәге, йоклап китмәс өчен яхшы чара дип әйтик. Беләсең килсә, күптән түгел Тинчурин театры сәхнәсендә спектакль түгел, менә музыкаль концерт узды. Тамырлар дип исемләнгән. Ишеттем, бардым, күрдем, карадым һәм әлеге кичәнең матур мизгелләре белән сезнең белән дә ортаклашабыз. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Тамырлар кантатасы. Карыйбыз. Кантата солистлар, хор һәм оркестр өчен вокаль-инструменталь әсәр. Менә Кәрим Тинчурин исемендәге театрда да Тамырлар кантатасы яңа составта яңгырады. Музыка авторы композитор Роза Мөхәддинова, шигырьләр авторы Сөләйман. Әсәр татарларны үз тамырларын барларга чакыра. Чынлап та менә татарның зыялы шәхесләре ясаган, иҗат иткән шундый менә иҗат җимеше һәм моның белән әлбәттә халык танышырга тиеш, моны тыңларга тиеш, моны ишетергә тиеш һәм менә шулай итеп халык шулай үсәчәк. Әгәр дә без үзебезнең менә моң дигән әйбергә менә шул да туры килә, чөнки монда нәкъ менә безнең барысы да бар. Тел дә, иҗат та, тарих та, шуңа күрә бу безнең милләтебез өчен бик мөһим. Сөйләр сүзем хәттин ашкан хәсрәт белән. Узак яшәп күккә аша алмый мин интегәм. Чөнки халкым татар болгар кыйбласын җуя бара.
Жуя бара кыбласын тотар. Шуңа жафаланам. Йылда-йыл сәләтлән инде биләр җиренә кайтабыз, биләрнең рухын, биләрнең көчен сизеп торабыз. Шул җирдә бөтен күп меңләгән балалар тәрбиялибез. Һәм шушы җырларны ишетү, биләрнең кантациясын, биләр рухы турында тыңларга килү аеруча да сөенле инде монда керүгә үк каршы алалар безне нәшидләр белән. Бу тагы да нык сөендерә, аеруча шушы изге Рамазан аенда. Солистлар Идрис Газиев, Резида Галимова, Фарида Алсу вокаль дуэты, Роберт Миннулин Ля Примавера оркестрына кушылып Болгар җыры, Атлар, Иске өй, Шәһри биләр, Сәүдә, Караван, Бәйрәм, Алмаз хандыгасы һәм башка партиялар башкардылар. Аларның һәрберсе халкыбызның тарихы, аның мирасы белән бәйле. Тамырлар дигәндә анда бөтен текстларда сүзләре дә, шигырь сүзләре дә, һәм көйләре дә алар бик моңлы, бик үзебезчә милли. Шуның өчен дә ул минем өчен аерым бер үзебезнең тарихыбызга әйләнеп кайту, шул теге чорга әйләнеп кайту дип әйткәндә үземә күрә теге бер дәрт алу шикелле булачак дип. Тамырлар кантатасы үзендә вокаль-инструменталь өлешне генә түгел, ә нәфис сүзне дә берләштерә. Сүз осталары Рабит Батулла, Гөлзада Сафиуллина һәм Фәни Җиһанша театрның залын яңгыратып, шагыйрь Сөләйманның шигырьләрен укыдылар. Шәп чыгарылыш килеп чыкты. Килешәсеңме, Айрат? Әлбәттә килешәм, Илзия. Безнең бүгенге чыгарылышыбыз тулаем иҗатка багышланган иде. Һәм без аның барлык тәмен тоеп сизеп кала алдык. Әйе, күпме кызыклы видеозмалар карадык, яңалыклар белдек. Дөрес. Дуслар, шуның белән бүгенгә тәмам. Сезнең белән мин, Айрат һәм Илзия идек. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш.